Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Тапшыруыбызның бурынында сөекле шагыйрыбыз Габдулла Тукайның «Тел, лөгать вә гадәт алмашып» дигән гыйбарәсе искә төште. Бу эштә сәнгатьнең, бигрәк тә театр сәнгатенең роле зур. Күптән түгел генә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Үзбәкстанга гастрольләре тәмамланды. Шул уңайдан бүген студиябызда кунакта Галиәскәр Камал театры артистлары, Татарстанның халык артисты Венера Шакирова һәм театрның яшь артисты Артур Шайдуллин. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн. Сез менә күптән түгел генә җылы Үзбәкстан якларында булып кайттыгыз. Менә гастрольләр сезонын башлау нәкъ шуннан ни белән бәйле? Аллага шөкер, Үзбәкстан үзенең шикләрен ачты. Һәм дә иң беренче булып, алар шундый яңа иске элемтәләрне яңартыр өчен безне кунакка чакырдылар диясем килә, чөнки без анда кунакта булып кайткан кебек кайттык. Ис китмәле шундый каршы алу булды. Үзбәкләр бик шундый кунакчыл халык. Андагы яшәгән татарлар безне бик сагынып каршы алдылар. Венера ханым яшьлеккә кайткан кебек булгандыр, чөнки беренче тапкыр менә 80нче елларда барган булгансыз икән Үзбәкстанга. 85нче елда ул вакытта мин бик яшим әле театрга, менә Артур кебек театрга килеп кергән вакытта гына миңа шулай насыйп булды шундый бәхет. 85нче елда бер ай без гастрольдә булып кайттык, аннары основная труппа Казанга кайтып китте. Бәләкәй генә группалар белән 4 группа без Фергана буйлап киттек, аннан Наманган, Андижан, шундый зур-зур шәһәрләрдә гастрольләр тагын бер ай булып кайттык. 3 октябрьдә гына кайтып кирдек без 85нче елда Казанга, һәм шул истә без кайтканда кар ява иде. 5 октябрьдә 85нче елда. Бүгенге көндә җылы көннәр әле, Аллага шөкер. Үзбәк милли театры академия драма театры сәхнәсендә 3 спектакль уйналды. Ул Зәңгәр шәл легендар спектаклебез Бабайлар шуга һәм Әтәч менгән читәнгә. Тамашачы аларны ничек кабул итте? Чөнки өчесе 3 төрле спектакль. Һәм гомумән нинди хис кичерешләр калды әлеге гастрольләрдән? Шәхсән үз исемнән әйтә алам. 3 спектакльдә дә катнаштым мин үзем. Реакциялары тамашачыларның төрлечә булды. Зәңгәр шәлдә алар бик топтын, бик игътибарын биреп карап утырдылар. Бабайлар шуагында мәсәлән алар расслабляться итеп дип әйтимме соң инде, елмаеп, көлешеп утырдылар. Әтәч менгән читәнгә ул да комедия, анда да инде алар Комедия булса да, Аяз Гиляш, классик әсәр, ул җитди әсәр, кайдыр көлке аркылы да шундый җитди мәсьәләләр күтәрелә. Игътибар белән карап, алар тиешенчә без реакция алдык, без аларга үзебезнең энергиябызны тапшырдык дип әйтим булсын. Тамашачы, менә анда Үзбәкстандагы тамашачы безнең Казан тамашачысыннан аерыла нәрсә белән? Чөнки алар барыбер безне көтеп алсалар да, бик яхшы безнең артистларны белмәгән аркасында, мәсәлән, менә Бабайлар чуагында мин уйнагач, чагыштырма ясарга мөмкин. Безнең халык конкретно менә Равил Шарафеев, Азгар Шакиров, Наиля Гараева, Наил Дунаев, Ренат Таҗетдин дип менә шул безнең теге аксакалларга махсус аларны күрергә дип киләләр һәм аларны көтеп алалар, һәрбер чыкканда аларны алкышлап каршы алалар Казанда. Анда алай түгел. Без башта бик аптырадык. Без бит инде шушы реакциягә әзерләнәбез, өйрәнгән. Шуңа күрә бераз аптырап калдык. Зал бик тыныч, шундый тыныч кына комедия уйнайбыз. Тыныч кына шундый тып-тын карап утыралар. Аннары инде бераз көлке сүзләр башлангач, аларга реакциялар бирәләр. Но менә иң кызыгы ничек кенә карамасалар, Зәңгәр шәлендә бик игътибар белән суырып, һәрбер сүзне тыңлап, шундый теге рәхәтләнеп тыңлап утыралар. Бабайлар чуагы, Аяз Гиляшевның текстларын инде гаҗәеп кирип китеп тыңлап утырдылар. Ахырда сәхнәдән җибәрмиләр. 10-15 минут басып торабыз сәхнәдә. Шәшәккә күмделәр. Ул алкышлар инде туктамыйлар, кычкыралар. Шул кадәрле яратып каршы алдылар, бик яратып карадылар. Шуннан шул ахырга алкышлардан аңладык. Спектакль уйнаганда бераз мин мәсәлән
бөтенләй куркып калдым, мен әйтәм, аңламыйлармысың, ышанмыймысың, тың карыйлар шундый, тың карыйлар. Инде ахырда аңлашылды, бик яратып кабул иткәннәре. Иң истә калганы нәрсә булды? Чөнки спектакльләр генә уйнап калмадыгыз бит, сәяхәтләр дә иттегез, әйме, төрле урыннарында булдыгыз Үзбәкстаннан. Менә үзегез белән дә алып килгәнсез әле студиябызга да, әйме. Ну, билгеле инде, Үзбәкстанга баргач бит инде шәрык базарларына бармыйча калып булмый. Безнең бөтен труппа кызлары без нәрсә, менә шул безгә нәрсә милли киемнәр кызык, милли ризыклар кызык, анда милли табак савытлар кызык. Шактый күчтәнәчләр алып кайттык. Иң истә калганы ул да булса безнең Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребез белән очрашу. Әлеге очрашу нинди нәтиҗәләр бирде һәм гомумән нинди тәэсирләр калдырды? Менә шунысы сөендерә, алар анда үзбәк халкы арасында яшәсәләр дә телләрен саклаганнар. Барыбер теге без бер халык дисәк тә, төрки халыклар дисәк тә, безнең үзебезнең милли ризыкларыбыз, милли каядыр теге менталитет дибез инде, үзебезгә хас кына шундый гадәтләр бар, бөтенесе сакланган һәм иң мөһиме телләрен саклаганнар. Шундый матур татарча сөйләшәләр. Алар үзбәкчә, русча да бик матур сөйлиләр. Но алар Казан татарларыннан матуррак татарча сөйлиләр. Шулай да үзбәк халкы татар халкынан да бик хөрмәт итә, яраталар. Самаркандга барганда да анда менә үзбәкләр белән аралашырга туры килә, шуны әйтәсе килә. Алар үзбәкчә сөйләшәләр. Без татарча җавап бирәләр, татарча сорау бирәләр, алар безгә үзбәкчә җавап бирәләр. Бер-беребезне шул кадәр яхшы аңладык. Үзбәк теле төрки халыклар арасында иң якын тел дип. Менә башкорт теле безгә якын. Без тәрҗемәсез бер-беребез белән аралашабыз. Үзбәк теле дә шулай. Һәм дә менә алар үзбәк халкы татар халкына шул кадәр зур ихтирам белән карыйлар, яраталар, хөрмәт итәләр. Менә алга таба да тагын нинди илләргә, шәһәрләргә бару күздә тотыла? Һәм гомумән менә яңа сезонның яңалыклары белән дә таныштырып китсәгез иде. Таныштырып китәм. Менә бу гастрольләр безнең җавап гастрольләре белән бәйле. Алар менә хәзер килеп җитәрләр. Тиздән Үзбәк милли драма академия театры киләчәк. Алар 2 спектакль күрсәтәчәк инде. Берсе аларның «Испытание судьбы» дип аталачак спектакль. Аларда тәкъдир сынаулары дип инде. Икенчесе була аларның моноспектакль «Материнское поле». 5 октябрьдә сезон ачабыз, 113 сезон ачыла инде. Гадәттәгечә Зәңгәр шәл белән Кәрим Тинчурин, Сәлих Сайдашев. Беренче премьера кайчан була? Беренче премьера безнең 4 ноябрьдә була. Ул 4 көн рәттән була. 4, 5, 6, 7 ноябрьдә. Ул безнең Мәңгелек буран дип аталачак. Чингиз Айтматов. Бу инде ул премьера гына түгел, безнең бит инде традиция. Инде менә быел 17нче мәртәбә Марсель абый китеп барганнан бирле без бит инде ул шундый матур традициягә керде. Марсель абыйның туган көненә без ел сайын Камал театры премьера чыгарабыз. Менә быел ул Мәңгелек буран. Зәйнеп композитор Илмир Низамов булачак. Тагын бер спектакль премьера турында әйтеп үтәргә кирәк. Анда Артур син дә катнашачаксың. Бию белән бәйле булачак. Төп рольдә хәтта. Катнашмый гына төп рольдә. Төп рольдә геройның улын уйный. Илдус Абдрахманов төп рольдә булачак. Мен анда аның улын уйнаячакмын. Аның төгәл премьерасы әле билгеле түгел, әмма ләкин ул булачак декабрьдә. Димәк, әзерлекләр бара. Әзерлекләр бара, Һәр таң әйтәсем килә. Киләсе зур гастрольләр ул булачак инде Мәскәүдә. Алар гыйнвар аенда булачак. 9 гыйнвардан башланды алай берсе. Аннары Уфа инде безнең традиция буенча җаваплы гастрольләр. Шулай инде үзебезнең Татарстан шәһәрләрендә дә булачак гастрольләр. Димәк, җиң сызганып эшләргә һәм уңышлар теләп калабыз алга таба. Иҗат уңышлары, яңа премьералар белән сөендерергә язсын. Килүегезгә, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бездә бүген кунакта Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының артистлары, Татарстанның халык артисты Венера Шакирова һәм театрның яшь артисты Артур Шайдуллин булдылар.